Буа районында киләчәге бар милләт без шәхесләргә бай милләт без дип исемләнгән Ринат Харис укулары узды. Ул 9-нчы тапкыр үткәрелде. Конференциядә Идел-Аръягы районнарының белем бирү оешмаларыннан килгән 120дән артык укучы катнашты. Алар төрле төркемнәргә бүленеп, иҗади эшләрен тәкъдим иттеләр. Толырак киләсе сюжетта. Күренекле шәхес, шагыйрь Ринат Харис һәм аның хезмәттәшләрен күркәм гадәт буенча җырлап биеп, милли ашлар белән каршы алдылар. Кайчандыр үзе белем алган мәктәптә ул һәрвакыт кадерле кунак. Буа шәһәренең Академик Руэль Сактыев исемендәге мәктәбебездә күрүебезгә бик шатбыз. 9-нчы республика күләм Ринат Харис укуларында 120дән артык сәләтле укучы катнашты. Алар төрле юнәлешләрдә шагыйрьнең иҗатына кагылышлы темаларны өйрәнеп, үзләренең фәнни эшләрен тәкъдим иттеләр. Апас районы Каратун урта мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Камилә Вәлиева туган тел шигырен өйрәнеп килгән. Туган телем, син әнием минем. Бәндә кеше була сүз белән. Күкрәгеңнән синең айрылсам да, мин сетеңнән мәңге айрылмам. Шушы шигырьне сөйләгәндә инде мин тагын бер кат үземнең туган телемә, Татарстаныма мәхәббәт уянды. Үземнең телемнең зурлыгын, байлыгын аңладым. Укучыларның эшен мәртәбәле жюри бәяләде. Алар арасында якташыбыз балалар шагыйрәсе Йылдыз Шәрәпова да бар. Хәзерге заманда балаларның телефоннарын бер читкә куеп, китап тотып шигырь өйрәнүләре үзе үк зур җиңү дип билгеләп үтте ул. Шигырь яраткан бала, шигырь белгән баланың күңелендә начарлыкка урында булмый. Ул инде шушы шигырь аны яктыртып, җылытып торачак киләчәктә дә. Шуңа сөендем. Мондый укулар булу милләтне үстерергә, аның бай тарихын барлап киләчәк буынга калдыруда зур роль уйный. Әлеге конференциялар төрле юнәлештә булу белән аерылып тора. Монда фән белән кызыксынучы балалар өчендә секциялар эшли. Монда сынлы сәнгать юнәлешендә дә, монда нәфис сүз сәнгать юнәлешендә дә төрле секциялар эшләү белән дә әлеге фәнни конференциялар кыйммәтле. Чөнки алар безнең балаларыбызны фәнгә, әдәбиятка, шигърияткә, сыңлы сәнгатькә, музыкага тартуда әлеге конференцияларның роле бик зур. Конференция кысаларында кунаклар мәктәп базасында уңышлы гына эшләп килүче сәнгатьне күрү музеенда да булдылар. Ул Ринат Харисның иҗат һәм тормыш юлын чагылдырган экспонатлар белән әледән-әле тулыланып тора. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.